قال عليه الصلاة والسلام بغمبر النبي صلى الله عليه وسلم اتاه لا يخل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث ليال يلتقيان فيصد هذا ويصد هذا وخيركم الذي يبدأ بالسلام <applause> مسلمان كشسنا باشقان مسلمان كشسن اشكنا ارتق اتلمي Учрашканда бирси икенчисеннән щиткә бурыла, щитләшә. Һәм аларның иң яхшысы birinci булып кардашына салам бергәне. Мөселман кешесе, мөселман кешеннән байкотлау, ягъни әгәр ике мөселман бирер арасында бирер каршылык килеп чыга икән, алар биребезнә үк келеп, алар сөйләшмәймешләр. Биребезнә хатта салам беемләр. Бу бойкот булыр. Һәм Пәйгамбәрәбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, "3 көннән артык ярамый байкот ясарга мусламан кешене. Әгәр 3 көннән артык сөйләшми икән, димәк аңа гынаһ языла." Һәм монда инде әлбәттә мусламан кешесе икенче мусламан кеше дигәндә монда гаилә әһелләре дә да керә. белән ир, апа белән абый, дуслар һәм мусламаннар. Чөнки синең хатының синең диндәге Синнең ирең шулай диндә кардашым. Бар хатта шундый гаиләләр, айлар буе яшмаган. Айлар буе бір берсенә салам бирмичә яшмаган тартка башкандансын. Бу дристүгел. Бу гынах. Кемдер әйтергән кеч, нич инде 3 көн. Мин булдыра алмыйм 3 көннан соң салам бергә. Мин булдыра алмыйм. Менә күпкәм зур дип әйтергән кеч. Юк, дристүгел. Пәйгамбәрбыз Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kaşında özünden sinemedi. E ana kim bir de emir? Allah subhanahu wa ta'ala. Hem şuna göre, şuna göre, eğer Müslümanlar arasında karşılık gelip çıktıyken, üç günden artık silahşmışa, selam vermişe gerek yaramay. Hem elbette ağırtu, elbette birinci bulup selam birge sonra Birinci bulup selam берге jengil tügül. Yürümlen hatın arasında bulsun mu? Başka kişiler arasında bulsun mu? Lakin, kumulinde şundu ağırlık gelgende selam birge. Peygamber ve insülleri iskere düşer. Hem ağırlığın en yakışısı dedi. En yakışısı dedi. Birinci bulup kardeşine selam birgene. Anladınız mı? Eğer sen birinci bulup selam birgene, demek sen